Sizni әкият тыңларга шақырам. Бүгін мен сізге уңған туқран турында бір әкият сөйлейм. Bir ormanda bik uңған туқран яшәгән. Күні-түні эшли икән. Ничек дейсезме? Ул ağaçlarдағы бөҗәк кортларны шупли икән. Ләкин аның тавышы күпләргә тыңгылык бирмәгән. Урман халкы бик борчыла икән. Уйлап карагыз әле, колакта һаман бер тавыш. Туктатук, туктатук, туктатук. Көннәрдән бер көнне урман җәнлекләре бергә җыйганнар. Уф, бу туқранны тотып ашарга кирәк дигән төлке. Муенын борырга кирәк аның дигән бүре. Тымшыгын кыскартырга дигән бурсык. Әле ачуланып кына карыйкмы дигән куян. Соңгы сүзне аю әйткән. Аны урманыбыздан куарга кирәк. Шулай итеп, туқранны урманнан куып җибәргәннәр. Туқран бер дә кайгырып тормаган. Кайда да шу урман бит инде. Ышкан да киткән бу туқран. Туқран киткәч, урман тынып калган. Тик ни хәл бу? Туқран китеп, күпмедер вакыт узгач, урманның төсе үзгәрә башлый. Ağaçlarны кортлар, бөҗәкләр басып ала. Урман авырый башлый. Җәнлекләр тагын бергә җыелалар. Кире кайтарырга уйлыйлар. Туқран үзен чакырып килгән җәнлекләренең сүзен тыңлый. Кире урманга әйләнеп кайта. Кайту белән җиң сызганып эшкә керешә. Бу уенда беркем дә ачуланмый.